حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. Башкаланың мөселман зираты Улпат җырчы Рафаэль Ильясов рухына дуга кылалар. Монда аның иҗатташ дуслары, хезмәттәшләре җыелды. Мәүлид аеның җомга көнендә каберенә таш урнаштырдылар. Рафаэль Ильясов хатыны Светлана белән янәшә җирләнгән, шуңа ташлары да икесенә бер. Рафаэль Ильясовны халык мәхәббәте лауреаты дип йөртәләр. Нәкъ менә аның башкаруда халык җырлары тамашачы йөрәгенә үтеп кергәндә инде. Тавышы да кабатланмас. Заманында режиссер Марсель Сәлимҗанов та аны зурлап, Рафаэль җырлаганда минем йөрәгем татарча тибә башлый дигән. Рафаэль Ильясов турында китап чыгардым. Менә ул китапта башында Рафаэль абый үзенең теләге бар иде инде. Марсель Сәлимҗанов Рафаэль җырлаганда йөрәк татарча тибә башлый дигән сүзләр бар иде. Менә шул сүзләрне ул сырады менә шушы китапның биң беренче битенә эпиграф шикелле итеп кертеп куйган дип. Ул китап менә бүген дә минем истәл китабым булып саклана. Башкаруындагы Рәйхан, Шымыртым, Улы юлның тузаны, яшьлегемә кайтыр идем кебек җырлары онытылмаслык мирас. Рафаэль абыйның тавышы кебек тавышлары сирәк, аның кебек мелизмнарны башкаручы, аның сандугачлары, юксындырсаң нишләрем җырлары, Галиябануларны аның кебек башкаручы беркем дә юк. Якыннары җырчының каберенә чәчәкләр дә салды, һәркем аның белән бәйле истәлекләрен яңарта. Концерт вакытында Рафаэль килде дә Рагда таныш булыйк. Бүген сезнең белән чыгыш ясыйм диде. Күп мәртәбә чыгышлар ясадым. 200-дән артыграк булгандыр. Рафаэль Ильясов ярты гасырдан артык гомерен Татарстан радиосына багышлый. Аның алтын фондын туплауга, милли музыка әсәрләрен яздыртуга зур өлеш керткән шәхес. Яшь талантларга да күп игътибар бирүен ассызыклый хезмәттәшләре. Өметле кешеләрне, өметле яшьләрне күреп, килегез әле менә языгылыгыз әле, язылып карыйк әле, тыңлап карыйк әле, җырлап карагыз әле дип кешегә үз итеп сөйләшергә юл таба иде шунда. Аны ышандыра белә иде. Һәм күп яшьләргә шушындый ярдәме белән юл ачты. Рафаэль абый белән гомер буе таныш шикелле инде. Чөнки авыл җирендә үскәчтен радио аннан гел моңнар агылып торды. Һәм әлбәттә анда Рафаэль абыйның да моңнары безне тәрбияләп үстерде, җавыкка өйрәтте. Халкыбызның менә шушы хәзинәсен ул җиткерә иде. Кайтыр микән яшьлек Алия Сабирова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.